Kaynatma. Ne Elvira bana aşamayındı. Çünkü onu etkende. Kildi de iyi motor oturup dura. Motorluk için yaşanmayayım mı? Yok şuna. İşler gelmez. Sana avurmam. Sen de motor Leyla. Rahmet. Ne şuna kütkeni? Başılma. Sen de bik motor. Bar da yaxşı. Ne sen ana qarab oturam, yeme? Yarar. Elvira gafuydu. Sen başlısın bitsin. Sen baydana kuresin. Ay, men kıtsağına kurayım. Ay, şu an. Kınsayın. Siz kınsayın Söylemeyin de. şaşasın. No biz konsertlar, repetisiyalar. Kıtsağın kurayım. Nende ağırlıklar var ne Elvira bilen işlevine? Bar bidir bitindi o. Elvira bilen işlevinin ağırlığı birdegine nişiktir qoşaqta xiyallar dünyasına gitip unutulasın. Sen özün gitesen xıyalanı. Men özüm xiyallar Mesela dünyasına sen gittim. kız olduğuna gitiresen Elvira'nın. Nende xıyallarında kız olduğuna gitiresen. Siz ne şey buladınız? Şimdi buladı buladınız mı? Yok. Xiyal dünyası ol bik motor dünya. Tik аны bütün kişiге yetirge yaramıyor. Şuna göre men sana söylemeyeyim. Имештер ки синендер сәхнәдә инде Эльвира белән йөзләгән, меңләгән халык. Әйе. Алар барысы да «Эльвис!» дип кычкыра. Һәм мин Эльвира алдында менә булай йөзек белән бастырам, һәм ул «Әйе!» дип кычкыра. Ә син киевдә түгелме? Киевдә түгел, юк. Киевдә түгел. Аса хыялларың чынга ашырга мөмкин. Ала берсе. Ә синең Илнар нинди хыялларың бар? Benim хыяллар mı? Әйе. Эльвирага карата. Теге. Benim хыяллар репетицияга келгәндә Илгиз белән Эльвира 100% музыкада булсыннар. Һәм Эльвира миңа ул яктан ярдәм итә. Музыкага кирип китерәчәк. Музыкага кирип китер өчен, хыялланыр өчен. Ә кем соңга калып килә? Менә бармы коллективта шундый кешегез, кем соңга калып килә һәм ул битергән инде сезне. Безнең коллективта бар анда егетләр, Илгиз белән Эльвира түгел инде. Юк, Илгиз дөресен әйткәндә төгәл килә, ләкин оннан зарлана. Менә килдем, тагын китеп утырам инде, сез менә монда җыеласыз, тоташтырасыз дип булай тегеләй. Бер ярым сәгатькә соңрак чакырып булмыймы мине? Ә син үзең соңга калып килә алмыйсыңмы? Юк, ничектер мин менә егетләр белән эшли башлагач үземне яхшырак тота башладым. Ә булай соңга калу минем проблема түгел, но яратмыйм соңга калырга. Kaynatma. Dostlar barıza selam. Benim ismim Leyla. Min Qozan kızı. Hem bu podcastqa, Kaynatma podcastına min sәләтле bilgili şəxslərini çağırğa tırışam. Hem bugün bizde 3 qonaq. İkisi de sәләтле, ikisi de bilgili. Şuna görə alar turunda min 1-2 söz bu sada etib getəcəkmən. Elvira Miftaxova. Krassotka. Җиткән. Җиткән синнән. Җитте. Илнар Фатихов. Bizning sәләтле басистыбыз, директор дәл ул группаның директоры. Ями Music Bandның директоры булып саналаймы? Һәм Илгиз Шейхразиев. Җирән чәчле, җирән сакаллы, зәңгәр күзле, мөлаем. Шундый үз ни сүз бар бит. Дәвам ит. Мин агып төшәм. Ул кешене күргән саен, шуңа күрә сүз дә табып алмыйм. Безнең Илгизебез. Менә 3 кеше җыелды. Сез бүген bir kollektivning, yani Music Bandның kişileri bulup sanalасыз инде, mi? Кайдан келді bu ideya, Elnar? Yami Music Band идеясы барлыкка килде. Yami Music Label белән барлыкка килгән 11 ел элек. Анда безнең беренче составта гел икенче кешеләр иде. Беренче составта син бар үзең. Мин, ия. Син калгандарын эзрәк кенә юкка чыгардың инде. Китүләрен теләдең. Юкка чыгардым, ул шундый теге естественный отбор сыман инде. Кем түзә ала кала, кемнең түзәргә хәле җитми, ул ишектән чыгып китә. Чөнки Elnarны түзәргә кирәк. Без аны аңладык инде. Әйе, без аны аңладык. Не бу? Ярым сәгать эчендә генә син аны аңлагансыңдыр. Шуңа күрә Yami Music инде ул аның идеясы 11 ел элек барлыкка килгән иде. Biz аны башлаган идек, Юра Федоров белән, безнең сан продюсер. Анда безнең 2 вокалист кыз иде. Без шул этапта 3 ел эшләткән идек. Аннары ничектер без шундый бер түбәгә барып җиттек тә, һәм нәрсә эшләргә белмәдек. И шуннан соң 7 ел без бер нәрсә эшләмәдек ул проект белән. Теге елны 30 августта Таткультфест алдыннан бер ай кала без ничектер Юра белән, Ильяс белән сорашып, сөйләшеп, шундый нәтиҗәгә килдек, кайда ясап карыйбыз дип. И шул вакытта мин үзем үз теләгән музыкантларны җыеп, яңадан вокалга Алина Шәрбҗанны чакырдык. Ну менә бер ел үтте инде проектка эшләп барабыз, гел үзгәрешләр бара, бер урында тормыйбыз. Шуңа күрә бит хәзерге этапта безнең коллективта төп вокал җырчылар Илгиз һәм Эльвира.
Син үзең дә Илнар әленчә группада басист булып уйныйсың име? Бу кешеләр дә үзләренең сольный карьералары бар инде сезнең име? Нигә сезгә кирәк бу чыннан? Нәмәгә дип сораганым бит, нәмәгә кирәк ул? Татар халкына һәм сезгә үзегезгә нәрсә җитми сезгә, нәрсә эзләнәсез сез? Әйдәгез башта Илнар җавап бирсен. Нишләп мин сине чакырдым төркемгә? Нигә бу сиңа кирәк гомумән? Бу проект Ям Music Band ул урысча әйткәндә визитная карточка Татарстана. Хәзерге вакытта Казанда түгел, Татарстанда да, бөтен Поволжьеда да юк бернинди дә проект тере музыка белән кем бер рәткә Мәскәү, Питер, Европа хедлайнерлары белән бер урынга басала. Безнең бу елны бик күп концертлар булды, фестивальләр Казанда. Һәм мин барсына барып, карап, тыңлап, нишләп Казанда бер төркемдә юк, кемне бер арада Мәскәү артистлары белән куеп була мәсәлән. Шуңа күрә беренче чиратта бу проектның төп максаты безнең музыка, уен кораллары, башкару усталыгы дәрәҗәсен күтәрү. Кем соң сезнең өчен үрнәк? Менә син Мәскәү дидең, Петербург дидең. Кайсы төркемнәр сезнең өчен үрнәк? Менә алар уйныйлар, ә бездә Казанда бер кеше дә уйный алмый дигән. Син төшереп калдырдың безне ничә төркемне, Казан төркемнәрен. Алар булдыра алмыйлар дидең. Ә кем бу менә безнең өчен йолдыз? Кемгә без омтылабыз? Бар төркемнәр кемне Филатос Икерос, кемнәр? Кем? Кемнәр? Кайсы группалар анда бар? Филатос Икерос. Юк, инде син гел икенче якка карыйсың. Фрукты, айса группа Фрукты. Андый төркемнәр бик күп. Монда төркемнең исеме мөһим түгел. Монда алар ничек музыкага катнашы, контент, киемнәре, материал, продукт. Вот бездә Казанда, Татарстанда андый продукт ясый белмиләрме, ясарга теләмиләр микән? Мин гафу итим, әлбәттә бездә бар филармония джаз оркестры, Аллага шөкер, бик матур алар. Әлбәттә бездә бар нидер теге коллективлар, ләкин безнең идея ул шушы продуктны матур итеп реклама ясап, видеолар төшереп, шушы продуктны бүтән уровеньга күтәрү, чөнки музыка ул бик матур әйбер, әле аны матур итеп тапшыра белү дә кирәк. Чөнки хәзерге дөньяда анда интернет, яисә шундый нитеге промо чаралар, алар барысы да бик кирәк. Кайбер безнең коллективлар ул яктан минемчә бик эшләп бетермиләр. Алар бар, алар кайдыр чыгышлар ясыйлар, үзләренең бер теге яисә ябык мәҗлесләрдә. Ә безнең чыгасы килә менә дөньяви дәрәҗәгә чыгасы кирәк. Һәм безнең әлбәттә бар әйтик примерлар, урысча әйтәм инде кайчакта, менә алар яхшы итеп уйныйлар, яхшы итеп үзләрен тәкъдим итәләр, видео контент, менә шундый якка безнең тартыласыбыз килә. Ә мин беләм нәрсәгә ул менә Казанда юк. Чөнки татарларга булай да ярый дигән әйбер бар. Эшли башлыйлар да. Теге Сәйе. теге монда безнең камерабыз нормальный түгел икән. Ярар булсын. Монда микрофон начар икән, булсын. Безнең бу әйбер онытылган икән. Булсын, онытылса да ярый ул безгә дип. Чөнки беләсезме, безнең минемчә бу проблема, чөнки күп кенә артистлар татар дөньясында гына эшли. Алар татар дөньясында эшләгәч, ярар, монда гафу итәрләр, монда басистны алмасаң да була инде, биючеләрсез дә була инде, видеосы да буларак кына булса ярый. Менә безнең идея, гомумән Ями Musicның идеясы, ул Татарстаннан тыш Россия күләм, дөнья күләм продуктлар чыгару. Безгә бүтән халыклар алдында безгә уят булмасын өчен. Менә шундый безнең. Беләсезме безнең арма нәрсәдә? Татарларга кире кайтканда без үзебезне яратабыз. Шуңа күрә без эшләгән эшебезне яратып эшлибез. Без хөрмәт итәбез үзебезне. Бу сөендер әлбәттә. Айда карый миңа моңсугына, белгән кебек минем уемны, кем теләми сөйгән яры белән гомерлеккә бергә булуны, кем теләми сөйгән яры белән гомерлеккә бергә булуны.
киттеләр эшләргә? Син бит командада бер үзең генә бугаймы кызлардан? Бер үзем генә түгел, Динә дә бар, безнең скрипачка. Бик талантлы. Һәм инде без миңа авыр түгел. Миңа авыр түгел, чөнки егетләр гел поддерживать итеп торалар безне, направлять итеп торалар. Авыр түгел. Безнең дусларча эш ул. Эш урыны. Тик барыбер без дусларча бер-беребезне ярдәмчелек күрсәтеп, бер-беребезне шулай куәтләп торабыз. Репертуарга кайтсак, менә репертуарыгыз нинди җырлар сайлыйсыз үзегезнең менә коллективыгыз өчен? Безнең философия әлеге вакытта шундый, бик күп татар җырлары, халык җырлары, иске җырлар, кеше әзбилә торган җырларны без аларны яңадан эшкәртеп, үзебез аша ничектер үткәреп, җибәреп, шуларны ниндидер шундый world music фестиваль форматында ясыйбыз. Без репетицияда җыелганда да безнең юк теге куплет, припев, проигрыш, куплет, припев, проигрыш дип без ничектер утырабыз да шундый творческий процесс барлыкка килә. Без анда уйламыйбыз теге жанрлап, рок буламы, бу джаз, фьюжн нәрсә була. Безнең шундый бик төрле музыкантлар, алар төрле стильдә уйный, шундый генерация идей в моменте барлыкка килә. Сез аны ишетә аласыз, күрә аласыз. Менә репертуар турында баягы сорамадым мин. Безнең подкастыбызның темасы бар бит, плагиат дигән тема. Алар башларын сикертеп утыралар. Плагиат темасын баягы сөйламадым, чөнки чыннан да сезнең репертуарыгызда күп очракта инде билгеле булган кемдер җырлаган җырларны сез яңадан эшкәртәсез. Димәк, сез илһамланып аласыз булып чыга бит инде элекке җырлар белән яңа җыр язып булмыймыни? Илһам Шакировны уйнаганда илһамланмыйча булмый. Син инде илһамлану процессында. Мен булат җавап бирәм. Плагиат ул бүтән әйбер минемчә. Син берәр җырны, инде атаклы җырны, инде популяр булган җырны алып аны эшкәртәсең икән, ул плагиат дип аталмый, ул бәлки кавер дип атала, бәлки теге переосмысление дип атала. Плагиат ул кашан син әйтәсең, автор музыки Илгиз Шайхразиев дисең дә, җырлыйсың көйне Илһам Шакировның көйен җырлыйсың. Ул вакытта плагиат була. Шулай. Сизесезме, хәзер шундый тенденциялык бездә генә түгел, бөтенләй Америкада да булырга мөмкин, ул Рәсәйдә дә теге урыс җырчыларның име, алар элекке булган җырларны алалар да, эшкәртәләр дә, җырлыйлар һәм яңадан яңа популяр шундый дулкынга эләгәләр. Мин булай дип әйтәм, Илнарның җавабының дәвамы дип әйтәсем килә, ул аны әйтергә теләгәндер, мин әйтеп бетерәм. Безнең әлбәттә хәзер менә бу ничә? Бер 6 ай, бәлки 5 ай эчендә безне бу Илһам Шакировның трибюты белән, һәм гомумән безнең шундый идея бар иде, булган инде атаклы булган татар халкында яратылган әсәрләрне ничектер яңарту, аларга яңа сулыш кертү. Тик безнең иң баштан башланган безнең концертлар, ул да булса минем җырлар, авторлык җырлары. Усал, Оскар Юнусов, Алина Шәрәпҗановның җырлары, Сәйит Олур, алар барысы да авторларның җырлары. Менә яисә кемдер үзе язган, кемдер кашандыр ничәдер ел элек җырлаган. Менә шундый аларга да яңа сулыш кертү. Бу әле менә бу Илһам Шакировка багышланган концерт, яисә шушы безнең әйтик бу инде ярты ел барган программа бу безнең әленчә концерттан торган. Аның азагы 11 ноябрьдә булачак. Аның төп пик дип әйтик инде, бәлки без аны кабатларбыз да, чөнки халыкка, юк, аның азагы февральдә булачак. Февральдә Илһам Шакировның туган көне. Әйе. Һәм шуңа күрә без тагын бер концертны февраль азагында Казанда ясарга уйлыйбыз. Бәлки ничектер форматны үзгәртеп, оркестрны зурайтып уйлыйбыз. Ансы сер булып калсын әлегә. Шуңа күрә бу сорауга җавап, яңа җырлар әлбәттә кирәк. Бу минем дәгән бер идея. Иске җырлар белән әллә каерга китеп булмый. Без беләбез, күп кенә җырчылар, безнең атаклы ретро, атаклы безнең җырчыларыбызның җырлар белән чыгалар да, үзләре җырлар язмый башлыйлар, һаман ретро җырларны җырлап йөреп, стадионнар җыеп, минемчә ул бәлки акча ягыннан бик яхшы күренештер. Тик профессиональ яктан музыкантлар гаиләсендә, әйтикне шул зур музыкантлар гаиләсендә
ол бик хупланмый. Чөнки ностальгия ул шундый хис, ул бөтен кешедә бар. Һәм ул ностальгия белән ерак китеп булмый инде. Чыннан да бик җиңел генә кешенең алып аласың яратуын, ләкин үзенең җырларын җырлаганда син сәләтсез икәнен сизелеп тора башлаячак. Аңлыйсыңмы? Ул бик күренә. Бу бик минем өчен бу аяныч, чөнки 90-нчы, 95-нче елларда урыслардан алып тәрҗемә итәләр бит җырларны татар теленә. Без бит аны сүгәдерик, рәхәтләнеп кенә. Ә хәзер кайган кермә, тәрҗемә итүләр шундый, прям хуплана, сөенәләр. Бу җырны да тәрҗемә иткәннәр татар теленә. Бу җырны да яңа җыр язылмый. Бу минем өчен миңа ошамый. Ләкин халык ашый. Менә мин әнигә беренче тапкыр тыңлаттырган Малси Musicның уйный торган трекларны инде, һәм әни әйтәдер инде. Нисә тыккан инде ул Шакировны? Нисә кирәк инде? Шәсен инде үзенең җырларын инде безгә аңлаешлы булмаган. Алар әни ул бит инде сезне дә үзенә җәлеп иттерәсе килә аудитория буларак. Һәм яңа аудиторияны да җыясы килә. Һәм бер мизгел Илһам Шакировны белмәгән аудитория аны белеп китә дә, аны да ярата башларга мөмкин. Менә Илһам Шакировның бар аерым альбомнары видео белән яздырылган. Анда бик күп плагиат дип әйтеп булмый инде аны. Ул билгеле Европа, Америка төркеменнән шул заманда ниндидер аерым бер фрагментларны алып, үзенең музыкасында күрсәткән. Та-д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 а. Әйме? Ул нинди группадан? The Doors'мы или The Doors бугай, The Doors группасынан нәкъ бер үзек. Миңа гел шул шаккаттыра безнең халык әйтә, бу татарча түгел, моны былай эшләмиләр, татарча былай булмый. Ә үзләре The Doors төркеменең проигрышына Моның турында беләсең кем сөйләде миңа? Күптән түгел булган Байбулат белән очрашуда, һәм ул бит биредә помнигә алган бу музыканы. Һәм ул аны сөйләгән, аның звукачы әйткән, бу бит The Doors ди. Илһам Шакировны куйганда, аннан соң менә ул урыс егет эшләп торган, анда саунд монтажны инде. Һәм ул әйткән, я скачал всего вашего Илһама Шакирова дип. Шаткан. менә. Аңлыйсыңмы? Чөнки Илһам Шакировның менә альбомнарын, шул Вия белән язылган альбомнарын тыңласаң, анда фанк бар, анда джаз бар, анда нәрсә генә юк. Миңа кызык. 70-нче, 80-нче елларда, ничәнче елларда ниләр чыга, альбомнар чыга. Менә шул еллардагы концертларны алсаң, әйме, безнең халык аларны, яшьләр дип әйтик инде. Ул елдагы яшьләр аларны үз иткәннәр, әйме. Тыңлаганнар, бөтен Казан, бөтен Татарстан радиостанцияларда, телевидениеларда булган, әйме. Ә хәзер бүгенге көндә берәр яшь кеше шундый ук жанрда, шундый ук фанк жанрында, яисә джаз жанрында җырлый башласа, татарча түгел бу. Кая баян, кая курай, кая монда менә шул озын итеп ниде. Илһам Шакиров ул озын көйләрдә җырлаган. Ул дәртле итеп тиз җырларында җырлаган, төрле жанрларда иҗат иткән. Илһам Шакировна түгел анда битәр күп җырчылар. Мәсәлән, даже Айдар Фазрахмановның Шаба поез шаба сының аранжировкасын тыңлаганда синтепоп Венера Ганиеваның яратырга килдек без бу җиргә, анда тоже синтепоп прям теге Whitney Houston I wanna dance with somebody шул җырга ошата мен аны. Но менә нигәдер кайсыдыр бер моментта минемчә безнең халкыбызда, эстрадабызда шундый бер перелом булган. Алар нигәдер булай бүтән җырларга кирәкми дип уйлый башлаган. Әнә Барри Иделия Марс дигән җырчы. Беләсеңме син, хәтерлисеңме? Иделия Марс. Кем хәтерли, шул хәтерли. Галәмгә. Ул беренче менә матур итеп Бритни Спирс инде ул. Менә ул безнең чорыбызның Бритни Спирс иде. Матур эшләпәләр киеп, топиклар, аска төшкән джинсалар белән сәхнәгә чыгып җырлыйдыр. Аның шундый синтепоп булган иде аның да. Синтепопмы, аның анда хаус, аның төрле жанрлар иде. Әйе, аннан шуны кадәр сүктеләр аны. Беренчедән киемен, образын, икенчедән җырлавын, һәм юкка чыкты ул. Ул Америкада яши торган кыз инде име. Менә син сәхнәгә чыкканда сизәсеңме, аудиторияның менә ничектер сиңа карата ниндидер негатив йогынтысын бәлки? Сизелә, Ямин Music белән җырлый башлагач, мин инде әзрәк үземнең стилемне үзгәрттем. Күбрәк эстрада җырларын җырлаган идем. Хәзер инде группада мин больше Фанк, джаз, төрле жанрларда җырлыйм һәм инде минем өчен ул ниндидер шунда үзгәреш булды. Һәм инде мине элекке күргән аудитория
мені әзірәк аңламай башлагандыр. Минем образ да үзгәрде. Элек булса мин татар халык җырларын җырлаган кыз булсам, баянга җырлап, хәзер инде озын күлмәктә шундый татар халык киемнәре белән хәзер инде мин күбрәк теге стильдә. Мен ben сорamadım. Siz Екатеринбургта булгандамы шунда видео төшергән сездә инде куйгансыз һәм безнең Илгизебез инде түбәтәй киеп җырлый. Синең янында ниндидер озын итәкле булса да юк кигәнсең, ләкин аның кисилгән өлеше аягын күрмәй. Янда беренче комментарий бердән-бер бугай уланда. Синең. Миннән, әлбәттә миннән. Түбәтәйдә Илгиз янында андый юбкалар киеп чыкмасаң инде. Әйе. Безнең халыкта бит бар стереотиплар. Шулай булырга тиеш, булай булырга тиеш. Ул стереотиплардан китәсе килә. Китәсе килә. Безнең татар халкы шундый менә мин ничектер шаккатам. Телевизорда карыйбыз безнең Түбәтәй, матур сөйләшәләр, исәнмесез. Теге интервьюларда шундый теге комплиментарный интервьюлар. Мин әтиәнне тыңлыйм, 4-5-легә укыдым, көндәлегемне тутырып бардым. Туктале. Юк, мин шулай таян ноктасына барам да, таян ноктасы бит инде ул бит шундый спорлаша торган урын. Битеңче, мин әйткән кеше белән, оппонент белән риза. Әйе. Син нәрсә килдең син монда алайса? Әйе, син хәтерисеңме, кара каршы дигән барды передача. Берсендә каралар утыра инде имеше, икенчесендә ак якка нитәләр и тапшырны апаручы әйтә. Менә бу сезгә алма, сез әйтәсез кара, мәсәлән, сез әйтәсез бу алма кызыл, сез әйтәсез бу алма яшел. Әйдәгез дискуссия. Булар сарыдыр әйме, әйе сары. Сары дип шул алманы безнең татар халкында шундай бер бар. Без теге бәрелешегә яратмыйбыз. Ул матур күренештә, ләкин бәрелешмәгәч хаклык ачыкланмый. Сарымысың бу, яшелме, кызылмы бу алма. Менә бу әзрәк китү булды инде. Минем әйтәсем килә, безнең халкыбыз, татар халкы гомергә заманча булган, беләсезме? Безнең менә карагыз, әйтик, спорт юнәлешендә безнең күпме уңышлар анда, Рубин анда, Акбарс, тагын Уникс бар иде әле, ни баскетбол командасы. Сәясәт ягыннан бездә бөтен илгә, бөтен дөньяга безнең Татарстаныбыз аваз сала беләме? Без ясадык зур спорт конкурслары, безнең белмим, теге менә экономик ягыннан да без арттагылардан түгеләйме? Менә безнең театрларыбыз менә алга таба сөрелеп бара. Театр безнең йөзек кашыбыз. Фильмнар инде тоже аксабарак ничектер бара инде, Керебез инде, кергене. Бара, ләкин музыка ягыннан безнең бик нык консерватизм бар. Менә мин Эльвираның җавабына өстәп әйтәсем килә синең соравыңа. Бар безнең нидер бер теге ревностьне отношение димме инде менә читер булай ярамый, булай татарча түгел. Бөтен дөнья инде күптән шаба алга таба, төрле жанрлар. Сез казакларны карагыз, үзбәкләрне карагыз. Алар Азәрбайҗаннар, Кыргызстаннар нәрсә генә эшләми, алар беләләр. Безне нигәдер күп кенә менә белмим теге. Апалар, абылар дип әйттем инде, безне дурак дип уйлыйлар. Без аларны белмибез, без Илһам Шакировларны белмибез, без борынгы җырларыбызны белмибез. Юк, без монда музыкантлар, Илнар Фатихов, музыкант кеше, югары уку белемен алган кеше, Эльвира да шулай югары уку йортларында укыган кеше. Мин дә без белгәнгә күрә алга таба барабыз. Без хәзер арттагы әйберләрне шыкый баштасак, гил. Менә булай итеп җырларга кирәк, тиле итеп. Аны инде күптән җырлаганнар, матур җырлаганнар. Без ул язмаларны тотып, нәбәйтеп күтәреп, иң үске полка куярга тиешбез, беләсезме? Коръән янына. Коръән янына. Әйтик, әйме? Менә анда булырга тиешме шул Түбәтәй, Калфа, Коръән һәм безнең җырларыбыз, әйме? Баян. Һәм баян, әйе. Бит алга таба барырга кирәк. Дөнья бара, без артка таба барсак, без дөнья артыннан куып җитә алмыйбыз. Юк, сез алга барыгыз, шишенмәгез генә. Нишле Нурбәкнең, хәтерләсәгез, Нурбәкнең видеосы бар берничә ел чыккан. Әйе. Интервью бирә ул кайдыр. Шул ни? Микрофонны авызына тыкканмы? Юк инде, чыгарган инде ул вакытка. Так. Интервью кайдыр бирә Нурбәк татар халкы бию турында сөйли ул. Караганыгыз юкмы әллә, хәтерләсезме? Әйе, әйт. Вот раскрепоститесь ди ул. Вот үзегезгә рөхсәт бирегез.
Шынында біз өзімізге рұқсат берсек, аудитория бізге рұқсат бермей, өзіміз боларға. Біз индивидуаль боларға тиішпіз. Бір қарағанда егеттерге жеңілірек. Мен мұны әлен кеткенім бар енді. Елге сол төбетте киіп шығады, матур тіп жырлайды. Екінші күнді клубта шерек үкірек білен бейі башлайды. И бүтін кіші мұңа да шот, тігіне де шот. Шолай. Қыз ұзын күлмек киіп шыққан қолфа киген екен. Екінші күнді қысқа киіп жырлай алмайды. Жоқ енді, мұнда Традициялар біздің. Әйе, Эльвира ол барбір иреклі кіші, менімше. Әгер де тігі ішіңде болмаса, сені ол ями музик білен бәйленмәс еді, әгер де аның ішінде шындай иреклікке мәхабет болмаса. Ну, мен сен қара, Ирсия Бадырдинова, әйме? Аңа бет рұқсат етелі. Ярым оқарамасқа. Ярый, мен мәселені етіп айтам, әйме? Ол бұлай да шыға, тігілей да шыға, екінші түрлі. Çünkü ол гармонияда барысы білінді. Міне шул өзіңде гармония болса, аны берки халықта қабыл ете алар еді. Біздің культура yok, hatta міне бұл недер тіліктікке супер музыкаларны қабыл ету культурасы yok. Hem тапшыру, аларны башқару культурасы да әлі өсмәгән. Міне біз бәлки біріншілерден генәдер тіге, міне ничектер ізләп бара торган бір ижади ұйышма деп әйтегенде. Міне қазір айтам, біздің үйретелер бітінде, әтенелер біздің үйреткен тәртіплі болғыз деп, матур болғыз деп. Көп сөйлешме, отыр. Үстеле мұна келме. Мен соңа теккіне отырам сөйлешмеген. Қысқайып кіда болсам да. Мен де бір вақыт ойлай башладым. Нишлеп бізге солай айталар, аның нендей файдасы бар. Біз бит сәнгат кішілері, сәнгатта ол закондар гілді әшлемей. Керісінше жимерге, батырға, яңадан тізірге, тағын батырға. Мен сенің білән ризалашам. Шынымда стереотипларны батырға керек, һәм өз-өзіңні көрсәтергә керек. Ләкин аудитория икенче нәрсә сорый, һәм инде сен оқша яшисең килә икән. Қаралы, мен менә бу теге шишіні турында әйткән идең, әйме? Әйе. Шишінмешә булмый бит. Yok, мен әйткәндә мұны мен халық тауышын әйтем. Бұлай айтым, мен шишінігіз деп әйтем. Мен шишінігіз, шығыз, шәрә шығыз. Yok, шәрә шығыздан түгел. Менә білесіңме? Нәрсәдір тусын үшін, мәсәлән, хәтта баланы тудыру үшін шишінергә керек башта. Шишінмешә ничек бит аны зачать невозможно. Шыннан да. Шишіну дегеннен. Міне қыздар бит инде алар шыннан да сәхнеге шығалар, матурланып, бизеніп, барыбір бізге тырышырға керек күпке иратарға қорағанда. Егеттер шештерін жуалар да, соқаларын торилар да. Ну, припудриваться тоже надо. Әсірек кіні бизеніп оларға кереген, пудра білен. Міне сіз дине білен жиынғанда, сіздің ойрын гримеркіз бардыр енді, сіз бітігіктер янда шешінмейсіз, киімейсіздір бит енді. Еке сіз шуғалық yoqunlaşı bitkənsiz indi? Yox, indi, конечно, bizдің отдельный гримерка, biz irtərək kiləbiz біріншіден. Irtərək kirib, özümüzdən əzərliybiz, bizənəbiz. Həm indi, мен özümdə bizim, bizдің vizajistlar yox. Әліге deyib etirək керейін, çünki bəlkə illər anlasın. Bəlkə olur, Ләкин менімше артист кеше бизәнә дә белергә тиеш, киенә дә белергә тиеш, нидер стиле булырга тиеш. Язамы чатқа Илнар мәсәлән, иртәгә килгәндә нәмәндый образларыгызны алып кидегез, мондый образ булса иде дип, шулай дип сезне контрольдә тота инде. Тота, яменә. Чөнки илгизне контрольдә тотмасаң, ул киен. Юк, әлбәттә, мәсәлән, мен әйттең, Эльвираның бар стольный үзенең тормышы, әйме? Минем дә бар стольный тормыш. Ләкин без берләштек, тагын бер проект итеп, берләштек, шушы уртак бер идея белән берләштек. Без утырып качандыр сөйләштек. Безнең бу продукт шушылай булырга тиеш. Һәм мин шушы продуктның, ями мюзикның бер идеясына буйсынып, Илнар миңа нәрсә дә түгел инде, бу общий бер без качандыр уйлап чыгарган әйберне, без ничектер киенүебезне дә карыйбыз бергә, ничек үземне тотыргамы, нәрсәме, булай сөйләмә, бу әйберне эшләмә, барыбер бар безнең ниндидер бер кыса, чөнки бу уртак бер проект һәм без аның йөзе булырга дип телибез. Һәр кеше үзенчә генә ничек тели эшләми, без бер уйга киләбез. Безнең бер уй. Менә ул илгиз кысалар турында әйтә, ул кысалар теге без сөйләгән кысалар турында түгел, бу безнең принциплар, безнең продуктны
югары дәрәҗәгә күтәреш. Һәм үзенең йөзе булса өчен. Әйе, аерылып торыр өчен инде, Әйе, әйе. барыбер ниндидер образлар булырга тиеш. Күрүгә бу бит ями мюзик бенд бит әле дип уйласыннар өчен бер мизгелдә. Чыннан да безнең шундый күп проблемалар бар. Без бәлки музыкасын тыңлап ишетеп беләбез, ә кешенең кыяфәтен күз алдыбызга китерә алмаска мөмкинбез. Шуңа күрә ниндидер кычкырып тора торган образлар булса, ул истә калырга мөмкин тизрәк тә. Но монда төрле бит. Мәсәлән, кемдер шокировать итеп нитәменә, шок ясап үзенә Җәлеп итә инде. Җәлеп итә. Шунда кызык, бер нинди ДКга керәсең, теге афишалар бар бит инде татар эстрадасында. Әйе. Язалар инде шунда шок концерт, шоу дип, шунда зур хәрефләр белән. Алар күз алдына китерә менә шул концертларда теге утылар, биючеләр, анда музыкантлар урынына анда водитель басып тора бер кая анда. Шуны зур хәрефләр белән шоу дип язалар да, мин уйлап карам инде менә. Кая инде монда шоу? Көңлем талында яңгырады кыллары, яңгырган шул кылларда бер үтте еллары, шыңлаган шул кылларда бер үтте еллары, үтте айлар, түзмәдем мин елладым. Үтте айлар, син сазыңны уйнадым. Мен шуны әйтәсем килә, бар шундый җырчылар кемнәр завык белән алалар. Әйме? Менә безнең эстрадабызда да баралар, завык, костюм, шалбар, тавыш, менә алар менә безнең дәгән безнең төрле юнәлеш бар. Безнең бар завыклы, мәсәлән, Илһам Шакировның трибют концертында, Илһам Абу Шакировка багышланган концертта без инде Шакиров итмәйбез, чөнки чынлап та безнең Сез беләсез, аудитория килә сезгә. аудитория да һәм аның җырлары да шундый, аның хәтта исе бүтән төрле. Үзебезнең авторлык җырлары, минем җырларымны, Сильверның җырларын җырлаганда без анда иреклерәк була алабыз. Менә без бит артистлар, без төрле буларга мөмкинбез. Без болай да буларга мөмкинбез, тегле дә буларга мөмкинбез. Бер генә якка сөрү ул минемчә күңелсез, ялкыта. Ләкин барыбер син Мәскәүгә барганда, Әйе. бүтән түгел Шабловка дигән Әйе. шоуда булып кайттың Әйе, синме? әйе. Без Ями Music Band Әйе, бергәләшеп бардыгыз бит сизме? Анда да сез образны ничек сайладыгыз? Менә сезнең йөзегез бит инде барбыр. Илгиз булды анда. Егетләр булса да ортта синең белән музыкантлар име? Синең образың барыбер шундый классик форматта иде. Мәскәүгә бар алдыннан бик озак утырып сөйләшеп репетициядә уйлаган идек. Без нәрсә күрсәтергә анда телибез дип. Без Илгиз хәтерләсә, без уйладык. Менә без Казаннан кемне танытабыз һәм без нәрсә күрсәтергә телибез. Без менә уйладык. Менә без анда 4 җыр бар иде. Илгиз безгә анда сәгать ярымлык хикәя сөйләде. Нишләп аңа мондай аккордлар ошамый, нишләп аңа мондай аккордлар ошамый, бас партиясе, барабаннар, инде җыларлык дәрәҗәдә булдык бөтенебез дә. Әйе, мин аңлыйм, хәзер ул минем комментарийны кисәчәк, ләкин ул сөйләп бетергәч минем комментарийны әйтәм. Ярар. Мин сиңа бирәчәкмен. Сөйләттем бит инде. Булдымы? Ну, мәгънәсен аңладыңмы? Аңладым. Минем тагын өстисем килә, әйтик образга килгәндә, әйме? Мәсәлән, Шинап дөрес әйтте. Без Татарстаннан киләбез, әйме? Татарлыгыбызны без барыбер кайда куя алмыйбыз. Без инде татар. Без аны тагын арттырып, ничектер күрсәтергә дә теләмәдек, әйме? Минем булды Түбәтәй, минем булды шунтыгы шапан кебек балахон, әйме? Ул инде минем образ, бер образым бар минем. Һәм без булдык шулай аклы каралы, бик нык шуар буласыбыз килмәде безнең. Без репертуарга алдык Илһам Абу Шакировның репертуарыннан җырлар. 2 җыр. Минем репертуардан сөю җырын. Һәм Хилиләү ничекләр ул җыр? Илче бага. Һәм Илче бага җырын алдык. Татар халык җыры, әйе. Менә аларга нәкъ шундый контент кирәк иде. Беренчедән татар теле, әйме? Инде татар телендә булгач, урыс колагына ул чит музыка,
әйме, беренчедән. Икенчедән безнең анда пентатоника яңгырый. Ул әпәттәки теге урыс колагы өчен чит, ләкин заманча жанрда тере тавыш белән баян, кылкубыз, курай, минем башкаруым әзрәк кенә мелизмнар белән бизәп җибәрү, ул инде менә Мәскәүләр өчен бик нык алар бик шатландылар. Нәкъ шундый, алар көтмәделәр хәтта Татарстаннан шундый ансамбль килер дип. Алар уйлаганнардыр, бәлки просто теге бәлки генә бенд килер дип, шунда ниндер мин белмим нәрсә уйлаганнар, тик безнең музыкаль яктан мин әйтә алам, Юра Федоров, ул аккордлар бизәлеше, ул соло, безнең һәрбер музыкантка бирелде аерым бер үзек, әйтик, аңа ачылырга. Телевидениедә бер 5 секундлык мизгел. Әйе, 5 секундлык мизгел. Чөнки аңлашыла, мин солист, әйме, мин уртада басып торам. Мин инде җырлыйм, әйме. Тик безнең ансамбльдә юк андай син солист та, син баш, калганнар артта басып торалар дигән идея юк бездә. Ул визуально шулай ул. Ләкин без музыкаль яктан без телибез һәрбер музыкантны. Чөнки монда безнең Идел буе федераль өлкәсендә шулаймы? Поволжье дип әйтик инде, әйме? Шушы безнең регионда яшәгән, иҗат иткән иң яхшы музыкантларны җыйдык без. Алар татарлар гына түгел, урыслар да бар. Яхшы икәнсең, син бул гына. Бу яхшы әйбер дә чыннан да урыс була торып, син татар музыкасын алга сөрергә әзер икәнсең, син теләгең бар икән, әйдә, булсын, ничә булмасын. Бездә гомумән татарлар дөньясында, мин шуны әйтә алам, гомумән Татарстанда бездә юк, урысмы син, татармы, беркемнән сорамый. Бездә юк андай әйбер. Мин бер төркемдә белмим, бугай Казанда булган, менә хәзер Ями Мюзиктә булган лейблда урыс егете булмаган яки кызы. Гомумән музыканың теле юк дип әйтергә була. Музыкант музыка телендә сөйләшә белә икән, иң мөһиме шул безнең өчен. Әлфия апа Авзалованың ансамблендә урыс музыкантлары булган. Алар йөзек кашы булган запистар безгә калдырганнар. Шуңа күрә монда нәрсә әйтәм, син главное иң беренчедән яхшы кеше бул, кеше буларак. Икенчедән профессиональ музыкант бул. Өченчедән эшләгән эшеңне ярат. Давай, әйт үзең. Өченчесе, үз эшеңне ярат. Шуны соравым бар сиңа. Менә Илһам Шакировның җырларын бөтенләй белмәгән кеше бар дип күз алдына китерәбез, име Болгар радиосын тыңлый торган кешеләр булырга мөмкин ул, име. Я менә безнең интернетта күреп алган да безнең бу видеоны, һәм Илһам Шакировны гомердә дә тыңлаганы юк. Нинди җырны тыңларга кирәк? Сүзләрен ятларга һәм аның белән бергә җырлап утырырга. Кайсы җырдан башларга? Минем яраткан җыр Илһам Шакировның репертуарыннан тыңларсыңмы яшьлек хисләремне. Ул инде балачактан ук мин ул җырны тыңлап үстем. Гел радиода уйный иде. Әби бабайга кайткач та гел тыңлап үсте ул җырны. Һәм инде 11 ноябрьдә ул җырны җырлаячакмын. Кара әле менә нинди рәхәт, мен ничек җиңел урларга, плагиат ясарга безнең татар эстрадасында. Нәрсәсе белән? Мәсәлән, Илһам Шакиров җырлый икән, аны ирод кеше. Тота да кыз җырлый. Чөнки бездә юк ротлар. Әйе. Шул кешеләрне кыз да җырлый. Плагиат түгел, бу. Плагиат түгел, яңа сулыш бирәбез без бу җырларга. Әле инглиз телендә уйлап торам, әйме. Менә мәсәлән шул ук ти тара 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 та Тыңларсың яшьлек хисләремне. Мин аны ул җырны иң беренче тапкыр менә исемә төшерәм, әйме. Яисә шул җырларны иң беренче әтиләрем, әниләрем, абыйларым җырлап утырганнан беренче тапкыр ишеттем. Әйме? Мин аны радиодан ишеткән, миңа анда ничә? Миңа 15-11 яшь, 2000 елларның башлары, әйме? Минем әниләрем, әтиләрем өстәл башында утырганда җырлап утыралар иде. Һәм мин Илһам Шакировның башкарган ишеткәч, минем булайды шундый тегени. Аха, менә шушы җырны җырладылар минем әтиләр, әниләр. Менә шушы язма икән ул. Аңлыйсыңмы? Ничектер кайтасың. Әйе. Һәм минем әйтәсем килә. Менә просто теге связка, әйме? Менә без җырлыйбыз, әйме? Күп кенә яшьләр бүгенге 14, 16, андаймы 20 яшьлек кешеләр Илһам Шакировның язмаларын эзләмиләр дә, белмиләр дә, аларга бәлки кызык та түгелдер ул, әйме?
Biz дә инде хәзер өстәл башында бәлки Илһам Шакировны җырлап утырмыйбыздыр безнең. Бәлки булай әйтәм, Яисәнең әтиләре, ниләре, әйме? Ә без концертта башкарабыз аны. Без видеоконтент яхшы эшлибез. Хәзерге яшьләргә, яшьләр дөньясында кызыклы видеоконтентлар ясыйбыз, яшә берәр юморны итеп аларны җәлеп итәбез. Менә алар ишетәләр бу җырны. Соңыннан без бит обязательно язабыз. Кем репертуарыннан шул автор фәлән хезмәттән һәм алар аны интернетка кереп тыңласыннар. Асылын иң башыннан башласыннар. Менә Илгиз әйткәндә, социаль шелтәрләргә кереп, комментарийларны укып карасагыз, анда кай вакытта язалар татар телен өйрәнәсе килә башлады дип. Бу бит иң зур максат, минемчә. Менә сезнең миссиягыз булырга тиеш ул сезнең төркемегезнең. Без гел Илһам Шакировтан сөйлибез, име? Чөнки сезнең яңа тиздән трибют булачак. Аннан соң февральдә дә тагансыз. Аны белән чыгыш ясыйсыз, име? Димәк, сез инде Илһам белән илһамлангансыз, яратасыз, сөясез. Илнар, Эльвира, сөйләп китегез әле. Ничек җыела ул менә концертның программасы? Кайсы җыр атынан кайсы җыр килүен? Нәрсә, кем уйлый аны? Юк, инде бергәләшеп утырып уйлыйбыз. Иң мөһиме, минем өчен инде безнең Юрий Федоров дигән кеше бар, саунд-продюсер. Ул безнең бик профессиональ кеше, ул инде аның опыты бик зур. Һәм инде аны тыңлап, үземә җырларны сайлыйм да, менә булай кучка алып киләм дә, менә бу җырларны мин җырлый алам. Һәм инде алар соңнан инде карап, менә әйдәгез менә дип сайлап алалар да, бергә шулай. Менә аның логикасы, мантыгы нинди соң? Менә ничек башта салмак җыр булырга тиеш, аннан соң ниндидер бии була торган, шундый әйбер белән сайланам ул. Ничек аны юры уйлап таба? Анысы да бар. Һәм инде иң мөһиме, ул барлык музыкаль инструментлар матур итеп, кызык итеп ишетелсен өчен. Шундый җырларны күбрәк сайлыйбыз. Һәм инде күбрәк инструментлар булсын өчен, да скрипка да булсын, саксофон да булсын, баян да булсын. Безнең репетициялар 4, 5, 6 сәгать бара. Утырабыз, Илгиз ярты сәгать утыра, 1 сәгать утыра диванда, анда моңаеп. Без идея эзлибез. Вот менә Юра, безнең саунд-продюсер Юра Федоровка идея барлыкка килгәч, аны шундый лампочка бас өстендә. И менә шунда башлана иң кызыгы инде. Әлбәттә безнең бәхәсләр була. Һәм еш. Илнар инде бүген әйтеп алды бәхәсләр турында. Әлбәттә минем үземнең музыкага үземнең бер карашым бар. Илнарның үзенең карашы бар. Юра Федоров безнең саунд-продюсер булгач, мин инде аны хөрмәт итеп, кайсы бер үземнең идеяларымны әзрәк кенә тегеп Яшереп торасың. Тынычландырып, яшереп тә торырга мәҗбүр булам. Ләкин мин әйтәсе килә, без барыбер да бер-беребезгә хөрмәтне бетермибез. Без аңлыйбыз, бу уртак эш. Һәрбер кеше дә ләззәтләнергә тиеш. Менә бүгенге бер тема булды. Без әлбәттә без тамашачы турында уйлыйбыз, әйме? Алар өчен эшлибез, әйме? Ләкин иң беренчедән без музыкантлар, без кашандыр инде хыялланып, инде өшүп киткән бер юләрләнгән кешеләр, әйме? Без үзебез өчен дә эшлибез. Иң беренчедән бәлки үзебез өчен. Менә безнең бит шуңа күрә татар эстрадасы 90% күбесе алар тамашачы нәрсә тели? Әйе. Аларны карыйсың, аңлап булмый, биючеме ул, җырчымы ул, тикток. Төшереме? Әйе, нәрсә? Әле ул батлар сота, аннан соң чүпрәкләр сота.
Юк, беләсең, монда ябыгу конкурслары, квартира, нас турларга чакыра бу беләсезме, бу хәзерге заманның бер төрле юнәлеше инде, әйме? Артист бүгенге көндә җырчы гына булып калмый. Менә бу мин аларны аклыйсым килми, бу күренеш, безнең мәдәниятебезнең күренеше заманча. Артист артистына булып калмый, ул әлбәттә алып барырга тиеш үзенең социаль челтәрләрен, ул промоакция үткәрергә тиеш нәрсә, фәлән-фәсмәтән, ну, бизнеста булырга тиештер инде. Менә мин тагын бер әйтәсем килә, менә без татар кызы тыйнак булырга тиеш, фәлән-фәсмәтән дип әйтәбез, әйме? Булай итеп йөрергә тиеш түгел, булай итеп бастырырга тиеш түгел. Менә татар кызы татарча сөйләшә икән, матур итеп киенә икән, ул инде татар кызы. Менә ул татар гаиләсендә үскән Сиңа икән. шундый җиңелдән әйтергә, менә мин Юк, Динә менә- белән бер чатта утырам, Динә, сезнең скрипачкагыз белән, име? Һәм без анда түгәрәкләр төшерәбез. Әйе. Түгәрәкләр төшерәбез дә җибәрәбез. Һәм мин мәсәлән йоклан торуга, ятам мәсәлән маска белән инде чишен таралмаган, мин шундый видео төшерәм. Икенче мизгел, икенче түгәрәктә Динә утыра, калфак кигән һәм скрипка тотып. И бүтән кеше аны ярата. Ә мин бер кешегә кирәк булмаган аңгыра бәрәм булып чыгам. Мин бүтән берсе яздырмаячакмын, чөнки әнә андый Динә кирәк. Ә менә мондый Кирәктән түгел. Мин сиңа нәрсә, минем бер фикерем бар иде, бәлки һәм синең дә фикерең бу вариант кебек, әйме? Менә мин сиңа әйтәм, менә мәсәлән безнең Эльвирабыз, әйме? Ул инде татар кызы. Аның сөйләшүе, утыруы, ул аннан чыгып китә алмый. Без аны теге тартсак, инде ул теге гармоничный була алмаячак. Әгәр без аңа, белмим, әлләнсә кигезеп, шәшәшә бии дисәк, әйме? Менә минем әйтәсем килә, һәм бу татар кызларының артыгында телергә кирәкми. Аларны кат итеп кысырга да кирәкми. Менә ничек бар, без шулай булырга тиешбез. Мәсәлән, татар егете. Менә мин татар егете, әйе. Мин үземне былай тотам, тегеләй тотам. Мин бит анда ләнсәр эшләмим. Мин чөнки әлегә. Юк, мин клубта күрдем. Клубта син инде үзеңне бар, ну, тагын җибәрәсең. Хәтерсең, бер видео бар иде, бер әби, бер ханым инде абыстай бугай, ул бик атаклы безнең Татарстанда. Татарларда секс юк дигән иде. Хәтерсеңме? Татарларда секс юк. Араби табый батылы нәрсә дип җавап бирде аңа? Күзәнәкләргә бүленәбез дидеме? Видеода. Без Араби табый батылла, ялгышмасам, ул җавап бирде аңа бер видеода. 7 миллион татар каян килгән дип уйлыйсыз сез. Беләсезме? Без бит кешеләр, без Марстан очып килмәгән. Без шундый ук Бразилиядә яшәгән кешеләр кебек, без татарлар, без дә кешеләр. Безнең дә бар, моны телибез, тегене телибез, ашарга телибез, булай яшисе килә, яшнисе килә, беләсезме? Менә сексуаль подтекстлар бармы соң менә җырларыгызда? Сез сайлаган менә киләсе концертта бармы андый менә шундый җыр? Әлбәттә бар, чөнки Илһам Абый Шакировның язмаларында, Әлфия апа Авзалова язмаларында, кем әле, ну, күп инде Юра Федоров. Аларның Фредди Меркури. Юк. Ул вакытта да алар бит яшьләр булганнар, алар кайнаганнар, аларның йөрәкләре янган, әллә кайсы җирләре янгандыр бәлки, алар бит яшәгәннәр, яшнәгәннәр. Шуңа күрә минем әйтәсем килә, әлбәттә бар, чөнки аларның язмаларында ул инде бар. Аңлыйсыңмы? Чыгарсыңмы каршы аларга? Ул бит шундый сексуаль подтекстлар. Сексуаль дигәндә без нигәдер без үзебез бузык бәлки. Без сексуаль дигәндә безгә обязательно пошлость башка килә. Пошлость теге, блай, юк. Сексуальность может быть очень элегантной, эротичной. Вот не түгел, пошлый картинкалар сразу башка килергә тиеш түгел. Ә бәлки матур картинкалар башка килер. Бу безнең природа. Безнең табигать, әйе. Без моннан китә Син алмыйбыз. төртә сөйлисең. Ләйлә, бу табигый күренеш. Җибәр үзеңне, җибәр. Ышанам. Батула дигәннән. Дуслар, шундый йола бар минем подкастымда. Без юрыйбыз китаптан. Сез бер коллектив булганга күрә, сездән бер генә сорау булачак һәм китапны без әлбәттә Эльвира сайларга рөхсәт бирәчәкбез. Сибгат Хәкимнең китабы булырга мөмкин ул, Батулланың китабы булырга мөмкин, яки Хади Такташның китабы, я минем яраткан ялгызлык китабы. Әйдәгез ялгызлыктан. Ялгызлыктан. Бик авыр китап. 1000 лет одиночества. Эшләп хатын кызлар гел ялгызлык китабын сайлый икән. Син дә сиздеңме аны? Әйе. Менә кызлар гел сайлашын. Нәрсәдер бар монда? Әйдә, сорауны, менә бер сорауны уйлагыз инде. Шигездән дә бер сорау. Әйдәгез, менә мондай сорау бирәбез. Безнең вообще киләчәк бармы? Безнең коллективның
Сіз ошым бұл сұрау. Мен ашамын бұл. Чөнки Ашамаса. киләчәк бар. Әйе. Әйдәгез былай. Мындай сұрау. Біздің коллективқа сұрау мұсың бұл? Или китаптан? Китапка сорау. Китап әйт әлі бізге. Әйке, Китап әйе. бізге жауап береді. Аңладым қазір. Біздің алда нәрсе көтә. Шындайрақ. Ями Music Bandның киләчәге нинди? Сен келешесің? Мен білмеймін. Әйе. Нишенче ел, һәм нишенче бит синнән? 137. 137. Нишенче ел? 13-ші. Үстән мастан. Астан. 137, 13, астан. Ул һич тартынусыз кірді дә туп-туры Урсуланың йокы бүлмәсенә үтеп, андагы лар янына барып басты. Ышанасыңмы? Кірді, басты. Шындай сөзлер. Әйе, бу бит Кірді инде басты. Сен айың шықтырған сөздерінде. йокы бүлмәсенә Йокы үтеп. бөлмесіне. Не де китап бұл? Бұл нешік Мен бұл біздің кітапны группа оқияшақпын. білән Қызлар, бәйлі. сіз бек яқшы китап оқисыз екен. Мен мұны ятлаяшақпын, қызлар. Ялғыз қызларға. Ялғыз. 1000 лет одиночества, бу бит классика, син нәрсә, белмәймме? Илгиз әйтті бит инде китап оқымын деп. Мен китап оқи алмаймын, мен йоқлап кетемін. Вакытың юк синең. Жоқ, екінші бетінде мен йоқлап кетемін. Мен не былай деп оқимын. Все. Йоқласам келсе, йоқлай алмасам мен китап оқи баштаймын. Мен бір китапны бір 3-4 жыл оқимын. Соңғы оқыган китабың. Сызғырған оқылар. Сызғыра тұрған оқылар. Ой, мен бит оқыдың ма сен? Неше жыл оқыдың сен? Мен бит. Мен әле дә укыйм. Аман оқимын. Икенче битендеме? Һәр заман йоклап китәсең. Эльвира, син нинди китап укыдың соңгы һәм я укыйсыңдыр бәлки. Мен психология китапларын яратам. Соңгы укыган китап Несы. Классика тоже. Классика, Бестселлер, яратам. бестселлер. Әйе. Несы. Ә син? Илнар дус. Мен Син укымышлы булып күренәсең. Чөнки ул Yok, әйткәндә. мен шынлап та кішкене вакытта Ләкин сөйләшә башлагач ничектер аны тиз генә арада булмый. Кішкене Тиз вакытта арада бик алмыйсың. укыйдым мен китапларны, авылда рәхәтләнеп, шуннан калган ул шул вакыттан. Әлиф ба, Алифба, Әйе. алфавит, әйе, букварь. Суанасы. Илгизнең юморы ул шундый кызык. Минем 6-нчы класс юморым. Исәмсез. Сез балалар кебек чөнки ул әйткәндә. Әйдә. Соңгы укыган китап. Мен күбрәк шулай психология турында, кино турында китаплар укырга яратам. Миңа менә тәкъдим иттеләр соңгы айда Источник дигән китап. Романнарны минем гелдә укыган юк иде. Анда 800 бит. Мен аны кулга алгач уйладым. Күпме укырмын микән мен моны? Үземә кызык булып китте. 2 атна эчендә укып чыктым. 800 бит. Шундый бик кызык итеп язылган. Бик җиңел укыла торган. Тәкъдим итәм. Илгиз, сезгә. Мен беләсең, мин былай дип җавап бирә алам, үземне аклап җавап бирә алам. Мин аудио китапларны тыңлыйм. Аудио китаплар. Миңа ул машинада барганда, яисә урамнан барганда, кайдыр бер репетиция белән концерт арасында булганда мин тыңларга яратам. Мин берәр атнага, яисә берәр айга шундый бер дөньяга кирип алырга бик яратам. Китаплар турында былай гына сөйләшмибез, инде юраудан сөйләшеп кирип киттек, име? Һәм безнең бит инде чыннан да хәзерге вакытта бик күп шагыйрьләребез, язучыларыбыз бар татарларның арасында, име? Без аларны никтер укылмый, тотылмый да кулга китаплары. Һәм чыннан да без татар халык җырларын җырлыйбыз яңадан, име? Ниндидер Илһам Шакировның булган инде билгеле җырларын җырлыйбыз. Хәзер язган авторларның җырларына музыка салу дигән әйбер юк. Чын күңелне әйткәндә, мәсәлән, Усал үзе яза да, Усал үзенә бит куя. Шулай ук Оскар үзе яза да, үзенең җырына музыка сала. Илгиздә шулай инде. Илгиздә нәкъ шулай ук. Теге ниндидер авторларның алып, әйдәгез әле Зөлфәт Хәкимнең шигырьләренә, Сибгат Хәкимнең шигырьләренә, Ләйүп Лерон, Рәкәй Зәйдулла булсын, улыймы? Аларныкына язылмый нишләптер. Бу нигә шулай микән? Укымаганнан микән? Мәсәлән, чыннан да китапларны тотып утырмыйбыз да, укылмый да, белмибез дә андый шигырьләр бар икән. Шулай булырга мөмкинме? Менә бу музыкантка сорау. Безнең үзебезнең планнар бар. Әлеге моментта Илһам Шакировның концерты. Ул әлеге арада шундый бер генә юнәлеш. Безнең анда бар уйлар Илгиз әфәнде белән концерт ясарга, Эльвира белән концерт ясарга. Шуңа күрә бәлки без вакытында шул сорауга да барып җитәрбез, кулланырбыз дип уйлыйм. Бай төгәл Казан турында уйлаганда,
кешеләр китап укымый икән ул. Һәм шундый проблема бит. Сездә генә түгел, музыкантларда гына, җырчыларда гына түгел. Язучылар да үзләрен каядыр күрсәтеп белми. Чыгаралар да китап, һәм шуның белән шот. Битте. Ә мин кая монда синең презентация, кая монда синең социаль челтәрләргә китап чыгарыгызны укып төшергән видеоларыгыз. Андай бер нәрсә эшли белмиләр. Бәлки, юк, гафу ит, бәлки бу безнең ул традициядә юктыр бәлки. Аңлыйсыңмы? Менә мәсәлән, мин дәйме, әгәр дә Yummy Music булмаса, Yummy Music label булмаса, мин үзем җырларымны студиядә эшләрдем дә, үзем тыңлап йөридем. Юк, шуннан мин хәзер дә шулай итеп йөрим. Ильяс Гафаров миңа әйдә чыгарабыз, менә сиңа альбомның тыштыгын ясыйбыз, менә сиңа промо акция, фән-фәсмәтән, менә шулай китә. Аны эшли белүче кеше кирәк. Мәсәлән, Yummy Music та, безнең лейблыбызда, Аллага шөкер, җыелган шундый команда, анда продакшн ясый белә торган кешеләр, реклама ясый белә торган кешеләр, оештыручылар, менә без зур-зур концертлар ясыйбыз, әйме? Миңа килеп җырлау берни түгел. Аны оештыру, концерт площадкага бару, ничек утны кую, фән-фәсмәтән, менә Илнар сезгә әйтә ала, безнең музыкантларны, без һәрберебездә өчеп йөри торган кешеләр, ничек җыярга. Бик зур рәхмәт Илнарга. Ул сообщениенең азагында, мәсәлән, шунда көнне, шунда киләбез, яме? Мин ярар дип җавап бирәм. Илгиз, син лучший дип ул миңа җибәрә. Мен Илгиз 15 минут эчендә җавап бирсә, шулай 2-3-4 көн арасында язса. Менә ул бит менә шулай эшли белергә кирәк. Кеше белән эшли белергә кирәк. Менә мин нәрсә әйтәсем килә, бәлки менә бу күренешләр иҗат кешесенең шын иҗат кешесенең генийларның дип әйтим. Мин үземне аңа җитмим, менә бу язучыларны әйтәм әлеме. Яисә теге поэтларны, шагыйрьләрне әйме. Аларның иң зур теләге иҗат итү. Менә аны иҗат итмәсә, ул йоклап китә алмый. Менә яза ул аны. Кайбер шагыйрьләр еллар буе җыентык җыялар да, соңыннан гына кемдер аларны этәреп кенә ул җыентыкны чыгарттыралар аннан. Ул да аның өчен күп эш. Менә безнең нибездә юк ул. Геныбызда, каныбызда. Гадәтебездә, традициябызда юк нигәдер ул. Бәлки кайчандыр 90-нчы елларда бәлки üzülгәндер ул безнең ул традиция. Менә кайчандыр ташлаганнар җырчыларны, театрларны, мәдәниятне кайчандыр ташладылар. Һәм безнең китте үзешчәнлек дигән бер юнәлеш китте. Шул җырчылар арасында үзешчәнлек дигән әйбер китте. Шул теге эшмәкәрлек дип атый башладылар аның соңыннан. Шуннан үскән дип уйлыйм мин менә бу күренешне. Мин уйлыйм, бераз икенче төрлерәк шул китаплар турында юк продюсерлар, юк сатучылар. Нишләптер менә юк шундый үзәкләр Казанда, кем менә шул продуктларны җыеп, тотып, бөтен дөньяга күрсәтер дәрәҗәдә булдыра ала торганнар. Булдыра ала торган егетләр юк. Шул Yummy Кызлар булмый да булмый инде. Кызлар булмый да булмый инде, дим. Егетләр дисең. Юк, егетләр дә кызлар. Менә бу Yummy Music, менә без гомумән алганда, минемчә Yummy Music бәндне әйтмим, Yummy Music labelны. Менә без шит компаниялар әйтик, шит ил компанияларына карап, ничектер бер нигә аны салабыз, тик безнең алдан булган ниләр бик әз, менә теге тәҗрибәле примерлар дип әйтик инде. Үрнәкләр күп түгел. Күпме яратмасан да Элвин Грейнны мәсәлән минеме, күпме яратмасан да. Аның продакшны көчле. Ул җырга чыгарып калмый. Ул җырга бәйле булган тагын төрле әйберләр эшләп, җыр тагын да күбрәк массага китә. Мондай әйберне бөтен өлкәдә эшләргә кирәк. Театрда да булырга тиеш, эстрадада булырга тиеш, бөтен җирдә шундый комплекс булырга тиеш. Шуннан да артист кеше популяр буласы килсә, ул инде төрле яктан да беренчән харизматик булырга тиеш, җырлый гына белергә тиеш кенә түгел, һәм бар яктан да уңган булырга тиеш. Үзенең җырларын языпмы, сатып алыпмы, аны этәргеч булып, как продвигать итәргә тиеш. Ул яктан артист кешегә кыен инде. Һәм шул инде татар халкын, татар артистларын әзрәк тормозит. Монда бәлки спонсор кирәк. Бәлки син үзең бөтенсендә монсында эшлисең, тегесендә эшлисең, җырларын да яздырасың, җырлыйсың да, видео, фотоларын да төшерәсең. Ниндидер изюминкасы бетә бит. Син бар җирдә дә син булсаң, бар нәрсәне дә син эшләсәң, ниндидер изюминкаң бетә,
югала һәм үзеңне югалтасың. Һәм Yummy Music ул шундый төркем, кайда без үзебезнең иң төп булган талантны күрсәтә алабыз. Һәм һәрбер катнашучының үз Карашы бар. карашы, Һәм ул үзенең өстәп, мисалы өстәп. бар. Һәм Шуңа күрә һәр кеше үзенең эше белән шөгыльләнергә тиеш. әйе. Кайнатма.